Мына шулай ташкын басты. Уровень төшті әдірек. 15 сантиметрға. Шул тирә. Мына Кискатова артыр микән нишләр? Вилли кайда килеп яткан? Урыны аз барда, әйбәт, нормальный урын нишәп монда килгәндер. Кире анда итеп куябын хәзер урамда төшерәм. Шулай. Хәзер капканы асайым әле. Так. Капканы. О. Аксарлыктар килгән, кайдан килгәннәр? Бездә монда елга тип алганнар. Мына шулай гына. Вот. Мына. Вот, хәзер калайды. Мына. Безнең кашелины кайда итеп куйган? Көчле агым монда сыккан, бәреп еган. Койкак аякта басып торам. Дегенде ургы утта МЧСлар дежуритте. Уфадан килгәннәр МЧСлар, Бишбүләктән, Корой, 150, К700 кешеләрне эвакуировать иттеләр. Малларын, үзләрен Булат Имашев урамындагы кешеләрне 11 кеше, 11 семьяны эвакуировать иттеләр. Озерныйдан кешеләрнең маллары батып үлделәр. Будаулары, сарыклары, өйләре Хавасында калып, холодильниклары эштән сыгып. Ташу инде быел. Мондый ташу мин исәмәем. Иң көчле ташу бу минем. Үземнең күзлектән сат караганда иң көчле ташу моны мин белгәне авылда. БСТдан күрсәтәләсәкләр. БСТ килде, БСТдан күрсәтәсәкләр. Квадрат коптер төшерде. На шулай. Ладно. Пока.